Сіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Ак халатлы фәрештәләр бу атнада бүтән дөньяда беренче ярдәм күрсәтү көне билгеләп үтелә. Үз эзләрен калдырдылар, тонылган боксерлар Олимпийский спорт комплексы кырында агачлар утырттылар. 2000 елдан башлап һәр ел сайын бүтән дөньяда беренче ярдәм күрсәтү көне билгеләп үтелә. Быел бу дата 14 сентябрьгә туры килә. Инде 4 ел ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсенең баш реаниматологы персоналны беренче ярдәм күрсәтүгә өйрәтә. Аның тырышлыклары бушка түгел. Медицина учреждениесенең баш хисапчы урынбасары моңа мисал булып тора. Тулыра калдагы минутларда. Узган елда Зөлфия Әшрапова ире белән кунаклар көткән-көтмәгәндә 58 яшьлек ирнең хәле начарлана, ул аның югалта. Ул суламы иде, пульсы юк иде дип искә ала Чолылы. Ашыгыч ярдәм килгәнче Зөлфия Шамилевна ире һәм улы белән бергәләп йөрәк күпкә реанимациясе үткәрә. Благодаря тому, что здесь нас научили в больнице, то, что мы какие-то навыки приобрели, потому что нам не один раз это показывали. Хотя мы и не медики, но знать это надо всем обязательно. Үз-үзеңне кулга алырга спорт ярдәм итте ди Зөлфия Әшрапова. Ашыгыч ярдәм хастаханәсендә йөрәк үпкә реанимациясе база курсларын 2 елга бер тапкыр медицина учреждениесенең баш реаниматологы үткәрә. Әгәр кеше аңын югалтса, аның җилкәсеннән алырга, селкергә һәм 2 колагына да кычкырып, аның ничек үзен хис иткәнен сорарга кирәк. Ул моңа җавап бирмәсә, сулышын тыңларга кирәк. Нужно сначала убедиться, что во рту у него нет никаких крупных предметов, препятствующих прохождению воздуха. Я убедился, нужно отвести подбородок от тела, надавив на лоб, и прислушаться, раскрыть грудную клетку, чтобы было видно ее движение в акте вдоха, приподнести ухо к носу и рту и посчитать до 10. За 10 секунд человек должен сделать как минимум 2 вдоха. Кеше суламы икән, ул вакытта йөрәк үпкә реанимациясе үткәрү мөһим. Моның өчен кемне дә булса ярдәмгә чакырырга кирәк. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе хезмәткәрләре кеше гомерләрен бер генә тапкыр коткармаган. Евгений Думьянга Казанда бүләк тә тапшырыла. Ул безнең заман герое премиясе лауреаты була. Табиб самолетта хәле начарланган 4 яшьлек малайның гомерен саклап кала. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Олимпийский спорт комплексы кырында Яшел аллея тагыда зурайда. Россия, Америка һәм Үзбәкстан боксчылары тарафыннан 100 агач утыртылды. Аларга шәһәр мэры Наил Мәгдиев һәм башкарма комитет хезмәткәрләре дә кушылды. Аллеяны 29 миләш, 61 чыршы һәм 10 пирамидалы тирәк бизәде. Чарада безнең төшерү төркеме дә катнашты. Денис Лебедев бокс буенча ярышларда мактаулы кунак яшь чолы спортчылары өчен ул тренировка үткәрде һәм аларның сорауларына җавап бирде. Соңыннан Олимпийский спорт комплексы кырында үз изен калдырды. Посадили деревья. Это разве не здорово? Человек должен не только брать от природы, он должен еще и создавать. Это нормально, так должны делать все. И мы рады, если мы послужим кому-то для примера. Үсентеләр үсеп китсен өчен аларны дөрес утыртып кына калмыйча, бушны яратып та башкарга кирәк ди танылган боксчы. Шәһәр мэры Наил Мәгдиев та буштан читтә калмады. Шәһәр башлыгы даими рәвештә җәмәгать киңлекләрендә агачлар утырта. Спортсмены, и мы оставляем после себя не только послевкусие красивого зрелищного спортивного события, но и зеленые насаждения, деревья, которые, безусловно, будут украшать наш зеленый город. Чарада катнашучы һәркем үз агачын билгеләп куйды. Аларны утырту Чаллы мэры кубогына бокс буенча халыкара турнирга туры килде. Аның өчен Америка, Үзбәкстан һәм Россия вәкилләре көч сынашты. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Төрле үлчәмдәге һәм уңайлы модельләр арзан бәядән сатыла. Белорус ая киемнәре күргәзмә ярминкәсе үз коллекциясын көзге туфли һәм ботинкалар белән тулыландырды. Өстәвенә Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары төрек текстилен дә сатып ала ала. Сезнең Муса Җәлил урамы 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Для
больных ног, вот, допустим, это самая очень удобная обувь. И я вот купила зимние сапоги и очень довольна. Это самое, мне удобно. Проблемалы аяклар шығып тұрған сүйеклер яки кең табанлылар үшін шешіліші бар Беларусияда жетіштірілген аяк киімдері. Үстәуіне хәзір күргәзмәдә иратлар үшін де, хатын-қызлар үшін де күзгі коллекция, туфлилер һәм ботинкалар күп. Верх данной модели сделан по особой технологии софт, что обозначает мягкость. Эти туфли облегают вашу ногу как домашние тапочки и представляют удобство при ходьбе. Имеют лазерную обработку, что придает им мерцающий эффект. Подошва вулканизирована. Такое крепление делает обувь влагоустойчивой, а также легкой и гибкой. Түрік текстиле турында да онтырға ярамый урын, жир комплектлары, міндерлер һәм юрганнар, искиткіш сыйфатлы плетлары барысы да бір урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Беларусия аяк киемнәре һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Диңгез ризыклары яратучылар өчен яхшы хәбәр, шауларны Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе шатландыруын дәвам итә. Ашыгы сәүдә павильоны Грин сәүдә үзәгендә беренче катта урнашкан Керү автозавод проспекты ягыннан. Камчатка балыгы һәм улдыгы мобиль ярминкәсе шауларны сыйфатлы һәм табигый продукция белән сөендерүен дәвам итә. Диңгез балыгының 35тән артык түрі тәкъдим ителә. Ул файдалы микроэлементлар чыганага балыкта шулай ук омега-3 һәм омега-6 майлары да бар. Это хит продажи у нас. Она очень нежная, очень вкусная. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Очень вкусная. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается 7 аминокислотами. Камчатканың шын байлыгы кызыл улды, кыры бөртекле авызда иреп тора торган тәм сыйфатларынан тыш аның файдасы да бәхәссез. Башка балыкларның улдыгыннан улы баш мие һәм йөрәк кан тамырларына яхшы тәэсир итүче кислоталарның күп булуы белән аерылып тора. Самые вкусные чевычи и белорыбицы я всегда беру. Ну и икра тоже беру. Постоянно берем, здесь очень вкусно. Чевыча, икра, белорыбица. Немножечко покушаем, потом морозилку, а там достаем, такая же вкуснятина получается. Я человек северный, с севера, поэтому я люблю чевычу и икра. Решила зайти и своим внучкам, девочкам рыбу купила. Чевыча первые, слабосоленые, они вот такую любят, поэтому я и купила. Камчатка ярларынан балык һәм улды күргәзмә ярминкәсе 14 сентябрьгә кадәр эшли. Грин сәүдә үзәгендә беренче катта урнашкан керү урыны автозавод проспекты ягыннан ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Газин, сезнең белән сау булашам, исән мин булагыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чевыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 9 по 14 сентября. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Любовное наваждение от классика русской литературы Блаш.